Исәнмесез, кадерле дуслар. Приветствуем вас, дорогие друзья. Мин Рамиль. А я Нафиса. Без икебез дә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле артистлары. Мы артисты государственного ансамбля «Песни и танцы Республики Татарстан». В нашем коллективе работает более 100 человек. А вы хотите узнать их поближе? Тогда смотрите нашу рубрику Творческая среда. «Иҗади чәршәмбе». Казан Татарстан Республикасының баш каласы. Безнең мәркәзебез Казан шәһәрендә кемнәрнең генә яшисе килми икән. Менә мин дә кичкенә вакытта Казанда яшәргә хыялландым. Һәм менә шушы хыялым минем тормышка ашты. Мин үзем Татарстанның Тәтеш районы Алабирде авылында туып үстем. Урта мәктәпне шушы авылның мәктәбендә тәмамладым. Кичкенә вакытта зур хыялым ул минем укытучы булу иде. Ә инде менә өлкән классларга җиткәч, үземдә җырчы сәләте ачыла башлагач, үземне зур сәхнәдә, зур артист итеп күрәсем килә башлады. Һәм шушы хыялым мине Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтына алып килде. 1992-1997 елларда мин Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтының вокал бүлегендә укыдым. Минем остазым, укытучым Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Муса Җәлил исемендәге Академия опера һәм балет театрының солисткасы Рәхилә Хәйдәр кызы Мифтахова булды. Шушы 5 ел эчендә минем алган белемнәрем менә бүгенге көндә миңа ярдәм итә һәм иҗат юлымда миңа бик зур терәк булып тора. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Харис Хикмәтҗанов җитәкләгән Дәүләт халык музыка уен кораллары оркестрында башладым иҗат юлымны. Иҗатымның беренче көннәрендә оркестр белән җырлый башлау әлбәттә бик зур сынау һәм инде бик зур үзеңнән көч таләп итә торган әйбер. Минем өчен бу оркестрда 2 ел эшләвем бөтен калган иҗат юлыма зур тәҗрибә булды. Мен 1999 елда язмыш мине мәшһүр Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә алып килде. Кичкенәдән әлеге ансамбльнең танылган җырчыларының җырларын тыңлап үсеп, һәм инде шушы мәшһүр коллективта эшли башлавым белән мин бик горурланам. Һәм шунда әйтергә кирәк, бу 99 еллар әлеге коллективның зур үзгәрешләр кичергән чоры. Бик күп танылган җырчыларыбыз инде олы яшькә җитеп, лаеклы ялга киткән чаклары иде, һәм ансамбльгә шулай яшь җырчылар туплап, аларга репертуар өйрәтеп, һәм инде халыкка җиткерү турында эш бара иде. Менә шушы урында мин инде бик зур олуг шәхес турында әйтеп китмичә берничек булдыра алмыйм. Бу шәхес остаз Татарстанның халык артисты Венера Хәсән кызы Гәрәева. Ул һәр яңа килгән артистка, яңа килгән генә түгел, һәр эшләгән менә коллективта эшләгән кешегә бик якын мөгамәләдә булып, һәр кешене ихтирам итеп, һәр кешегә улымы, ул кешеме, сез дип эндәшә иде. Менә Венера Хәсәновнаның бик зур шушындый ныклы терәген тоеп, мин инде ансамбльдә канатланып эшләп киттем. Иң беренче башкарган әсәрем минем Себер татарларының Усаккайлар дигән җыры булды. He
Ormanda uyan yata, tülkü barını duyata. Rahmet yolsun yaş kızlarga jırlap көңел yuata. Менә тагын бер шәхесне әйтәсем килә мин безнең ансамблебездә. Ул менә бүгенгесе көнгә кадәр ансамбльдә шулай ук хезмәт итте. Ул инде халкыбызга танылган шәхес, танылган җырчы, Татарстанның халык артисты Шамил абый Әхмәтҗанов. Ул инде үзе җырчы буларак вакыйгалга киткәч тә ансамбльдә укытучы, репетитор булып эшләвен дәвам итте. Һәм менә безгә, яшь артистларга, яшь җырчыларга безнең татар фольклорының гаять зур катлаулы әсәрләрен өйрәтеп, халык җырларын өйрәтеп, үзенең менә шундый бай мирасын калдырды. Менә ул миңа инде өйрәткән әсәре ул Рөстәм Яхинның Сорнай моңы әсәре иде. Zamanında аңа композитор әлеге җырны үзе өйрәткән һәм ансамбль репертуарына Шамил абый Әхмәтҗановның беренче башкаруында кирип калды. Башка әсәрләрендә әйтеп китсәк, шулай ук инде безнең халкыбызның Мәдинәкәй дигән безнең борынгы озын җырларыннан берсе шулай ук минем репертуарымда булды. Картуф, бу инде безнең Нижгар татарларының шаян җыры. Һәм шулай ук безнең ансамблебезнең алтын фондына кергән әсәрләрне башкардым. Бар урманның аланында уйный балан баласы, бар урманның аланында уйный балан баласы. Айрылганда күз керпеге талганчы, айрылганда барып калдым күз керпеге талганчы. Мин Татарстанның атказанган артисты дигән мактаулы исемгә лаек булдым. Бу инде миңа тагын да бик күп көч бирде, җилкәмә канатлар өстәде, тагын да алдагы елларда илһамланып иҗат итәргә миңа стимул булды. Минем гомеремдә иң зур ике вакыйга булды. Аның инде беренчесе мин Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә эшкә урнашкан булсам, икенчесе ул инде минем гаилә кырып җибәрүем. Минем тормыш иптәшем Фәрдия белән 1999 елның августында гаилә кырып җибәрдек. Мәхәббәт җимешләре булып ике улыбыз дөньяга килде, Раил һәм Камил. Алар икесе дә музыканы яраталар. Музыка юлыннан киттеләр дисәм дә ялгыш булмас. Олы улым Казан музыка көллиятын тәмамлап, бүгенгесе көндә Казан дәүләт мәдәният институтында укуын дәвам итә. Кичкенә улым музыка мәктәбендә белем ала, җыр бүлегендә. Икесе дә музыканы яраталар, икесе дә бик сәләтле балалар. Мин шуның өчен сөенәм һәм алар белән бик горурланам. Менә шушы улуг шәхестәр белән миңа иҗат юлымны башларга, иҗат юлымны дәвам итәргә туры килде. Бүгенгесе көндә шулай матур иттереп инде менә 25 ел шу коллективта эшләвемне дәвам итәм.